Аларга җавапны бүген Рания Абдрахманова әзерләде. Коронавирус пандемиясы башланганнан бирле Татарстанда 17 меңнән артык кешегә COVID-19 диагнозы куелды. Шул ук вакытта республикага әлеге күрсәткечләрдән 4 тапкырга күбрәк вакцина кайтты. Әлеге 80 меңнән артык доза ширне йоктырмаска ярдәм итәргә тиеш. Республикада масса күләм вакцинация гыйнвар уртасында башланды. Бүгенгә инде 35 меңнән артык кеше прививка ясаткан. Ул түләүсез. Моның өчен Татарстанда 100 пункт эшли. Шуларның берсе Казанның 20-нче сырхауханәсе. Прививка ясатырга теләүчеләрне беренче булып шушында кабул итә башлаганнар. Безнең 20 поликлиника 2 филиалга бүленә. Һәм һәр филиалда көн сайын 120 кеше бик теләп прививкага язылалар һәм киләләр. Шуларның берсе Ринат Муллахметов. Тиздән аңа 65 яшь тула. Прививка ясатыргамы, юкмы дип икеләнеп тормадым ди ул. Бер ай алдан язылган. Бүген чираты җиткән. Куркып яшәп булмый, куркып. Мин бөтенесенә агитир тәминде. Апаларны, абыйларны, белгән иптәшмайларны кирәк. Әнә интернеттан куркыталар, конечно. Минем телефон простой, анда биреп калмыйм мин. Декабрьдән башлап безнең бүгенге көнгә 1100 кеше прививка алды, ясадык. Алып ясадык. Аның гадәттә күбесенчә безнең хатын-кызларга туры килә. 60% прививка ясаучыларның 40% инде безнең ирләргә туры килә. Бүген Казан сырхауханәләрендә теләгән һәр кеше коронавируска каршы прививка ясатырга мөмкин. Әмма моның берничә шарты бар. Беренчедән, кешегә 18 яшь тулган булырга тиеш. Шулай ук соңгы ярты елда ул COVID-19 белән, соңгы 2 атнада ОРВИ белән авырмаган булырга тиеш. Шулай ук аллергия реакцияләренә дә карыйлар һәм хатын-кызларда йөклелек белән бала имезү чоры булмаска тиеш. Әмма коронавируска каршы вакцина барлыкка килүгә җәмгыять 2 лагерьгә бүленде. Берәүләр прививка яклы, икенчеләре каршы. Моның сәбәпләре нидә соң? Халыкны борчыган сорауларны йыгышлы ширләрне дәвалаучы белгечләргә бирдек. Прививканы ни өчен ясатырга кирәк? Кайдар 4% кешенең ковид бик авыр формада үзергә мөмкин. 16% кешенең урта формада үзергә мөмкин. Нашына күрә авыр формада кеше артмасын өчен терлим набу катвалар осложнение булмасын өчен, аннары набу постковид синдром булмасын өчен. Бүген халыкка вектор фәнни үзәге чыгарган вакцина ясала. Ул ковид вирусыннан түгел, аденовируслардан тора ди белгечләр. Аденовирус эчендәге генны вектор транспорт кебек кешенең күзәнәкләренә тапшыра. Вакцина ясатканнан соң температура күтәрелергә тиешме? Вакцинация ясагач килеп чыгарга мөмкин төрле прививочный реакциялар. Температура күтәрелергә мөмкин, шишү мөмкин булырга, кызарту булырга мөмкин. Ләкин ул нормаль прививочный реакция. Ул патология түгел, ул 1-2 көн булырга мөмкин, аннары бетәчәк. Прививка ясатканнан соң организмга тискәре йогынты булырга мөмкинме? Юк, чөнки вакцина ул бит вирус түгел, анда төрле геннар кертелә. Бу вакцин составына я төрле пептидлар, аксоннар, белоклар. Шуңа күрә бу вакцинациядән соң авыртырга ковид белән мөмкин түгел. Спутник V вакцинасы 2 уколдан гыйбарәт. Икенчесен ясаганчы кимендә 3 атна кирәк. Тагын 2 атнадан организмда антитәнчекләр барлыкка килә башлый. Һәм шу вакцинацияны үтте, һәм анализ антителларга эшләде. Шул кешеләрдә антитела бар. Бер генә әйбер. Шул анализ антитела өчен. Аны ясыйлар, кайчан кеше үзе тели, бара һәм түли аның турында. Шуңа күрә 100% без күрмибез кешеләрне, кем инде шул вакцинацияны үтте. Белгечләр халыкның сорауларына төрле очрашуларда җавап бирә. Шулай ук сырхауханә сайтларында тулы мәгълүмат куела. Аларның социаль шелтәрләре тулыландырыла. Анда вакцина турында гына түгел, аны кайда ясап булуы турында да мәгълүмат урнаштырыла. Чөнки Спутник Вина ФАПларда, мобиль комплексларда да ясап була. Дүшәмбедән Казанда Җиңү проспектындагы сәүдә үзәкләренең берсендә дә вакцина кадатырга мөмкин. Ясату ясатмау исә һәркемнең ихтыяры ише. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Рамзил Гарипов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.